Әлбәттә инде менә безнең хәзер интервьюны һәм сезне күргән кешеләр дә иң беренче булып шундый сорау туар. Таһир Асылгәрәй кайда юкка чыкты икән? Чөнки 2000-нче еллар башында сез бик популяр кеше идегез Казанда, сәхнәдә, концертларда, сезнең җырларыгыз хит иде, бигрәк тә яшьләр арасында һәм кисәк кенә юкка чыктыгыз. Бу нәрсә белән бәйле булды икән? Ул юкка чыгу түгел инде, ул теге русча әйткәндә период творческого осмысления дигән әйбер килеп чыга. Ниндидер итог ясап, шуннан соң теге дөньяга карашлар үзгәрә, җырның мәсьәләләре үзгәрә бит инде, үзеңнең иштәге ниндидер уйлар туа. Шуннан соң шул тукталып торудан соң инде мин яңадан башлап җибәрдем менә 2013 елларда үземнең сольный концертларны. Башта бит инде сольный карьера булмады. Ул Айдар Галимов белән эшләгән вакытларда язылды шул ук Таһир Зөһрә җыры, розалар, теге вакыттагы популяр җырлар дип әйттегез бит инде. Менә азакы вакытта бит инде килеп чыкты Күбәләк дигән җыр. Менә заман үзгәргәч инде миндә теге читтә каласы килмәде. Яңадан башлап җибәрдем шушы творчествоны инде яңадан. Менә шул. Менә иҗат итү, дөньяга карашлар үзгәрә, иҗатка карашлар үзгәрә дип әйттегез. Сезнең үзгәреш нәрсәдән гыйбарәт булды? Менә мәсәлән, мин шулай иҗат итә идем, шулай иҗат итәргә кирәк икән дигән фикергә килдем дип аңлатып китсәгез иде. Үзгәреп, ныклап үзгәрү булмый инде ул. Заман үзенекен эшли, җырчыларда, менә бүген карасак, эстрадага бик күп нәрсә белән мин, может, риза да түгелмендер. Но заман сорагач инде, җырчыларда үзгәрә бит инде. Башта мин уйлаганым бөтенләй теге современный ритмга, современный сәхнәгә, может, кирип китергә кирәк дип, шуның белән бәйле бу, менә пауза дигән әйбер инде, туктап калу. Соңыннан инде уйладым, үземнең йөзне лучше саклап, дәвам итәргә инде. Үземнең стильне калдырып, үземнең менә күбесенчә бит минем лирика җырлар, мәхәббәт турында, мәхәббәт җырчысы дип әйтәләр бит мине. Шуңа ни дип калдым инде теге. Преданный булып, шушы стилемә и шуны дәвам итәргә уйладым инде. Әле дә шул ук стильдә дәвам итәм инде. Мин сезнең белән килешмәс идем. Сез бит иҗат итә башлаганда менә бик популяр чыкты. Бик популяр вакытта юкка чыктыгыз. Без күп җырчыларны күзәтәбез бит инде. Аларның популяр, бик нык популяр чоры бар. Соңыннан инде алар юкка да чыкмыйлар. Ничектер теге сүлпәнәяләр дип әйтимме? Бәлки сүлпәнлек тә түгел. Ниндидер калыпка салына иҗат. Сезнең ул якты йолдыз булып янды да, кисәк кенә сез юкка чыгу сәбәпле сүнде. Сез шул вакытта аңлавымча иҗатыгызның хәзерге заманга ничектер туры килмәвен сизгәнсез. Шулаймы? Беләсезме, ул бәйле, мин бит Айдар Галимов канат астында матур гына иҗат итеп эшләдем. Аны дәвам итәргә буладыр. Ипләп кенә, матур итеп кенә эшләп, но үз юлымны табасы килде. Аерылып киткәч инде безнең иҗат юлыбыз бергә барды, но күп эшләребез аерылды инде Айдар белән. Мин китергә туры килде. Башта бит гитарачы булып эшләдем, аннан соң аранжировкалар, җырлар язып, азакы елларны продюсер булып эшләдем. Соңыннан китергә туры килде, үземә студия ясап, студиялар ачып, Казанга килеп, монда яшьлегем шишмәләр дигән студиялар ачып, шул вакыт күп алды, менә организационный моментлар бик күп вакытны алды. Шуңа шундый пауза килеп чыкты. Һәм сез яңадан кайтырга булдыгыз.
Яңадан кайтканда, сезнең инде менә кайчандыр шул кадәр сезне яраткан аудитория сезне көтә идеме? Сез аны кире җыя алдыгызмы? Менә башлап җибәрдек без беренче концерт 13-нче елда, ул Ульяновск шәһәрендә булды, тулы заллар. Аннан соң без Казанда берничә филармониядә берничә концерт эшләдек. Күп залларда, инде Казанның бер 3-4 залында концертлар эшләдек. Мин күрдем, безнең мине яраткан кешеләр бар. Ничек дип әйтәм? Минем яшьтәшләр тыңлады минем җырларны. Хәзер 3 поколение таныш минем ни белән, творчество белән. Безнең балалар һәм оныклар. Менә азакы хит дип әйтәм, ул бөтен дискотекалар, бөтен хит парадларны җиңгән җыр күбәләк. Аны бит бәләкәй генә балалар да биеп, сикереп, җырлап йөриләр. Ул уже 3-нче поколение. Шулай булгач, концертка халык җыю кыен түгел. Ул әлеге дөньяда бар ул проблема, зал җыю. Анысы инде һәрбер җырчы аның белән нитте. Теге столкнулся дип әйтәм. Очрашты. Мин әйтәлмим, миңа кыен, ну безнең минем тамашачы особенный. Концертка килә, все-таки моң җыр эзләгән кешеләр. Шуның өчен андый кешеләр күп булырга тиеш түгелдер ул. Әгәр дә мин икенче стильгә күчебрәк, может, сикеребрәк, теге үзгәрсәм инде, может, күбрәк тә җыйлар халык. Но ул үзем теге ничектер сату була. Аның белән килешә алмадым. Шуның өчен ничек бар, шулай барсын, лучше килсен яраткан кеше. Шунысы кызыграк миңа. Минем җырлар бар теге йөрәк аша үтә торган җырлар. Шундый халык җыелса, шул әйбәт була дип уйлыйм. Менә беренче кире кайтканда сәхнәгә беренче концертым Ульяновскида булды дидегез. Ни өчен Ульяновский? Бу да бит үзе бер нестандарт адым. Ульяновскида татарлар бик күп ул. Анда концерт бөтен җырчы да Ульяновскига барып, нитә инде, теге иҗат юлын башламый инде, гастроль дигән әйбер бар бит инде. Күп җырчы Ульяновскига килә инде. Күп җырчы Ульяновскидан башлыймы? Юк. Ульяновскида концертлар бик күп. Ләкин сез Ульяновскидан башлагансыз. Ни өчен анда башлап җибәрдем? Ну, тормыш, монсы инде теге тормыш юлы. Менә гаилә дибез бит инде, менә шулай йөртә инде. Гаилә эше бу, иҗат та шуның белән бәйле. Шуннан соң инде уйлап тордым да, именно шул Ульяновскидан башлансын дип, шуннан башладык. Инде бу урында бәлки сезне бик белеп бетермәгән кешеләр белән, безнең укучыларыбыз, тыңлаучыларыбыз белән таныштырыр вакыт җиткәндер. Биографиягызга тукталасы килә. Сез бит Ульяновскида туып үскән кеше түгел. Ничек анда барып чыктыгыз? Менә тумыштан башлап сөйләсәгез иде. Тумыш Башкортстаннан мин үзем. Авыл егетеме, сез шәһәр егетеме? Кыска елга дигән авыл, Туймазы районыннан мин. Бәләкәй генә матур авыл. Әти, әни бик җырга, моңга якын булдылар. Әтки гел гармон уйнап, моңланып утырадыр инде. Мин үзем дә бәләкәй чакта өстәл астына киреп утырып, ялганмындыр инде. Мине җырлаталар. Шуны истә тотам инде. Элек-электән дә теге җыр күңелдә, йөрәктә бар иде. Но мәктәпне мин бик әйбәт нитеп тамамлап кердем медицинский институтка. 3 курс укыдым педиатрический факультетта. Шунда инде гитара белән җырлар яза башладым инде. Гел моңланып утырадыр идем. И бер уй туды. Ташлап бу укуны музыкальный училищега күчәргә. Ну, бу әйбергә бик теге әтиләр дә инде деканда укыган җирдә бик теге нитмәделәр инде.
хуплап алмадылар. Каршы килделәр, уйлап кара диделәр. Уйларга вакыт та бирделәр. Шулай да мин үзем решение. Әйтәм, нинди врач булырмын микән, уйлап нитеп. Все-таки музыка юлын сайладым. Музыкальное училищега кирдем. Октябрьский музыкальное училище, хоровое дирижирование. Шунда укып, шуннан соң инде күп еллар отдел культуры дип әйтәм, театр, татар драма театры Туймазда. Шул юлларны үттем инде. Зав музыкальной частью. То есть композиторство, спектакльләргә музыка язу. Теге зур иҗат башларга уйладым инде. Шул вакытта Айдар Галимов группасына гитарачы кирәк иде. Шунда танышып китеп, бер студияда бергә язылганда Айдар белән, ул инде шундый предложение ясады. Безнең эстрадага, безгә ди группага тоже кирәк ди шундый кеше. Кил дип әйтте инде. Шуннан соң аның белән эшләп киттек инде. Ул Ульяновскига барулар булды инде, гастроль белән дә, анда теге башка да килмәси, шунда барып яши башлармын дип. Менә шул күп еллар Айдар белән эшләп инде, аннан соң бит үзем, шуннан соң бер мероприятиедә инде танышып киттек. Менә әлеге торган тормыш иптәшем белән. Шул булды сәбәп. Ульяновскига күчү, иҗатны шуннан башлау. Укуыгызны ташлап иҗатка килү бик менә кызык сәхифә язмышыгызда. Соңыннан үкенмәдегезме, Таһир? Үкенмәдем, чөнки менә бүгенге көндә минем укыганнар медицинада үземә ярдәм итте. Шул ук анатомияны бишлегә биргәнем, ул бит инде теге основа медицины. Күп үземә базовый знание күп алдым медицинадан. Минем әни дәвалаучы. Бәләкәй балаларны дәвалап гомер буена. Әле карт инде, әле теге приемнар юк. Шуннан соң менә ничә еллар үткәннән соң ул тоже башка теге сыймаслык хәл. Мин үзем дә бит дәвалап йөрим. Күп мөрәҗәгать итәләр. Менә ДЦП дибез бит балалар. Үземнең методика инде. Биоэнергетика дип әйтәсеңме, целительство дип әйтәбез инде. Менә шушы нәрсәгә дә музыкада, шушы медицинада бик, оказывается, тесно связаны әйбер дәвалау баларсыз мөмкин булмаслык хәл түгел. Шушы әйберләр ярдәм итә миңа. Шушы медицинада, җыр язуда. Ни өчен менә кире бит теге вакытларга кайтыйк әле. Эшләргә кире сез Казанга килгәнсез. Ни өчен Башкортстанда калмадыгыз? Менә беләсезме, Туймазы ул бәләкәй генә шәһәр инде. Анда калсаң, анда үзебезнең йорт белән бит инде әти, әни, ул вакытта әти дә исән, анда үземнең теге иҗатны башкару кыен. Бәләкәй шәһәр. Уфа. Уфага нишәптер инде, менә Уфада бит инде эшләгәч, Уфа ничектер Казан дип, электән бит Казан беләсезме, теге алдарак юл. Хәзер Уфа белән Казан тигезләште. Электән Казан нишәптер гүрләп торадыр инде. Менә шоу-бизнес дип әйтәбез бит инде. Җырчылар күп кайнап тора. Минем бит инде продюсирование дигән әйбер. Үземнең теге җырны язган кешеләр җыр сорап, аннан соң ярдәм итә башладым. Шушы продюсер эшендә алып бара башладым. Шуннан соң уйтуды Казанда теге масштабнырак проектлар белән эшләү җиңел булмас микән дип. Шуннан килеп чыкты бу. Казан, Москвага да якын, Башкортстанга да якын. Җырчылар берничә продюсерский центр монда бар иде. Ул вакытта Уфада бик югы. То есть диск чыгарумы, теге кассета башта бит чыгарумы. Шушы мәсьәләләрне решать итү җиңелрәк иде.
Шуннан соң Казан килеп чыкты. Казанга омтылу ул татарлыгыгыз белән дә бәйле түгелме? Шулайдыр инде, җиңелрәк бит инде теге. Хәзер инде ул теге бернинди препятствий юк. Башкортстанда да татар телендә җырлау бернинди, может, ул вакытта булгандыр инде. Әле инде теге Уфада да безнең концертлар бик күп, тамашачы бик күп. Мин теге әйтәләм инде Уфада күбрәк минем концертлар да үтә, Башкортстанда күбрәк залларда тула. Казан ответственнырак дип әйтәсем килә. Казанда концерт кую бик җиңел түгел. Аллага шөкер, безнең филармониядә тутырган бар, ДК Ленина әйтәбез, аны да тутырган бар, Тинчурин театры анысында тутырган бар. Менә бөтен матур залларны урап чыктык. Халык килә, Аллага шөкер. Менә тагын бер сорау, ни өчен сорадым сезне, шәһәр егетеме, сез авыл егетеме дип. Чөнки менә сез иҗатыгызны башлаганда үзгә стиль белән килеп кирдегез. Ул вакытта гадәттә карыйсың бит инде, бу кешенең иҗаты не стандарт. Бу мөгаен ниндидер анда башка төбәктә үскәндер, бәлки чит илдә үскәндер дип уйлыйсың. Ә сез гади авыл егете һәм бөтен дөнья диярлек гармон белән синтезаторга җырлаганда, сез гитара белән килеп кирдегез ул вакытта. Менә бу үзгә стильгә тартылу, үз стилеңне булдыру һәм гомумән менә агымга каршы дип әйтмим инде, ләкин аерым бер юл белән бару кыен булдымы? Гомумән кайдан килә менә бу? Ни стандартлык, стандарт булмаганлык. Ул дөрес җиңелрәк булыр ул. Баян бастырып куясың да, әле дә без бик теге концертларда баянчы кайбер чакта куймыйм да. Ул җиңелрәк булыр. Эстрадада үзеңнең җырлар иҗат итүдә мин нишләптер теге дәрәҗәсен татар эстрадасының төшереп әйтмим. Но все равно сизәдерим, все-таки однотипный җырлар, бер үк стильдә аранжировкалар, бер үк тавышлы җырчылар бик күбәйде, и еще мин дә шул теге кирип китсәм шул юлга, нәрсә була инде бу? Шуннан соң сиздем бит инде, что что-то есть особенный. Тавышны үзгәртәсе килмәде. Теге миңа әйтәләр, ни татарча түгел, ни урысча түгел, нинди җырлар бу дип. Но менә күп вакыт үткәч, минем стиль оказался востребованный. Күп кеше моны миңа язал, до сих пор язалар бит инде әйтәләр. Үзеңчәлекле, үзеңә генә хас булган моң, шул әйберләр калган дип. Үземә дә инде уверенность бирде. Шул параллельный процесс. Бер яклап теге ишиңдә, күңелең белән сизәсең, бер яклап бит тормыш әйтә, экспериментировать ит, бар ул минем баян белән дә җырлаган, теге халык җырларын да җырлаштырам инде. Концертта обязательно бер ике җыр, народный җыр керә инде ул. Но основное творчество все-таки үзем иҗат иткән, үзем язган шигырьләргә, текстларга, үзем язган теге кеше композиторлар җырын җырламыйм инде, үземнең генә җырлар. Демәк, сез трендларны тоясыз. Трендларны тойгансыз. Теге вакытта да, менә хәзер татар эстрадасының сәхнәсенә дип әйтик инде. Нәрсә тәкъдим итәр идегез? Менә мәсәлән, без еш кына бит инде журналистлар үзара аралашабыз, нәрсә җитми бүгенге көндә сәхнәгә дип. Мәсәлән, безнең баш мөхәррирбез Рәмис Латыпов саный, бүгенге көндә татар эстрадасында бер яшь һәм дәртле итеп иҗат итә торган яшь кыз бала җитми дип саный. Менә барлыкка килсә, ничектер җанланып китәр иде сәхнә дип саный ул. Ә менә сез ничек дип саныйсыз? Нәрсә җитми дип саныйсыз бүгенге көндә? Беләсезме, бу тормыш, бу Аллаһ Тәгалә эше. Менә бу күп нәрсәне күрсәтә инде. Кайбер чакта теге туры тел белән әйтәм инде, бестолковый җырларда бит инде хит булып, популяр булып китәләр. Популяр булыр өчен бүгенге көндә җырчы, иҗатчы булу не обязательно. Шулай бит инде. Күтәрелеп китә. Профессионал булу. Профессионал булу, ансы
сөз де юк, кирәкми. Или акча, или какой-то экстравагантный стиль, анда кешене шаккаттыру кирәк. Шәрә килеш балконга чыксаң, икенче көнне син 100% концерт җыя аласың. Алай да була. Бу опять тормыш ише. Нәрсә заслужил халык? Мин уйлап торам инде, концертка киләләр бит. Любой җырчы хәзер таба башлады үзенең теге иҗатын аңлаган. Мин аларны бит ни әйтәлмим, теге аңламайлар нишләп миңа теге минем сымак теге лирика җырлаган, әдәпле җырлаган җырчыларга гына йөрсеннәр дип. Тоже дөрес түгел. Халык нәрсәдер тели икән, это его выбор. Барсын, эшләсеннәр. Но минем сымак җырчылар булырга тиеш ул. Алар күп түгел бит инде. Барбар йолдызлар бүгенге көндә тоже бит әз. Йолдыз булу, ул тоже качество. Ниндидер звездность җырчыларда. Ул тумыштан була. Тумыштан була ул. Тумыштан була. Аны не наработаешь. Менә шушындый шәхесләр, шундый үзен полностью сәхнәгә биргән, иҗатка биргән кешеләр әз. Шундыйлар күбәйсеннәр. Күп җырчылар байып бетә. Дәрәҗәле клиплар төшерергә, әллә акчаларын жәллиләр, әллә теге башлары эшләп бетми, халык өчен калсын дип уйлап бетмиләр микән, халыкны дәрәҗәне күтәрик дип, татар халкын, башкорт халкын моң белән, дәрәҗәле клиплар белән, дәрәҗәле концертлар белән карагыз әле Россия эстрадасын гына. Нинди дәрәҗәле концертлар. Ә бездә бюджет әзме ул, нәрсәдер дәрәҗәсе слабырак. Теге арзан күренә дип әйтәсегез киләм, дәрәҗә дигәндә. Әйе, арзан күренә. Ни өчен? Потому что шул ук аранжировкалардан әз бюджет, вкладывание әз, клипларга әз, бүтән яклап та бу, җырларга әз. Теге хәзер бит худсовет та юк, бер нәрсә дә юк. Кемгә нәрсә придет, кемгә нәрсә башына килә, шул темага җыр яза да, чыгара да, үзенең теге YouTube аша, тем более бүтән каналлар, бүтән телевидение каналлар. Хәзер платный акча түләсәң, в любом случае сине чыгаралар, сине теге күтәрәләр. Шуның өчен кыен заман бер яклап. Халыкның тоже үзенең правосы бар. Ул ниндидер теге шушы период бара. Бу период барыбер теге мәңгелек түгел. Барыбер естественный отбор дибез бит инде. Барыбер моңлы, матур җырлар гына калачак. Шулар гына күңелдә калачак, шулар гына булып кала мәңге. Шундый җырчылар гына алар әйтәчәк соңыннан мин җырчы дип, аларга гына соңыннан тыңлаячаклар, аларга гына балалар бәләки балалар карап өйрәнәчәкләр. Теге пример алу ул узакка түгел. Башта кызыксымагы, соңыннан суть эзли башлый бар. Бүтән кешедә шулай. Менә хәзерге вакытта татарлардан кемнең иҗатын сез игътибар белән күзәтәсез? Кемнең иҗаты чыннан да игътибарга лаек дип саныйсыз? Беләсезме, менә теге аерым әйтә башласам, ничектер теге Аерым әйтсәгез иде шул. Әйтик бит инде йолдызлар әз дип. Шулай да менә Таһир Асылгәрәй, чын йолдызлар дип кемнәрне саный икән? Менә личность кирәк бит инде бит. Мин үзем ничек шул ук Фирдус Тимаевны алыйк. Теге нәрсәдер бар дип әйтәлмим, күп нәрсә бар. Личность. Ул килеп керде теге просто так кына түгел. Үзем с удовольствием аның җырларын теге тыңлап, анализировать итеп, нинди энергетика белән үзен сәхнәдә тотканын бик теге үземә үзем үрнәк алам. Менә әле
кайбер чакта теге килеп чыга, кайбер чакта югалып та ала. Ринат Рахматуллин дип әйтәм. Миңа якын все-таки теге автор-исполнительләр. Шуларны теге күзәтеп барам. Аның җырлары да мәгънәле. Теге күп җырчының айрым шул ук Ришат Тухватуллин моңлы, матур җырлары бик күп. Шул ук Филүс Каһировның, әйбит. Ул җырчылар теге күренәләр. Теге бик нык алга китмәсәләр дә җырчылар күп ул. Теге хатын-кыз тавышлары бик күпләр. Теге айрым йолдызлар дип нитеп, ну әлеге шул ук Айдар Галимовны теге күзәтеп барам, азакы еллар творчестволарын ничегрәк, шул ук Салаватның җырларын яратып, тыңлап күзәтеп барам, ничегрәк барган. Теге бүгенге көндә менә шул гына үрнәк алам дип әйтәлмим инде. Теге айрым кемнедер, вот менә шуны гына яратам дип. Элвин Грей турында да фикерегезне беләсе килә. Ну, теге мин бит әйтәлмим аны, теге матур, халыкчан, теге җырчы безнең эстраданы күтәрде дип что-то внес, потому что бу Россия күләмендә эшләгән җырчы что-то внес он в эстраду, потому что күрдем ничек кешеләр, әбиләр, бабайлар киләләр, мин башта аптырый идем, ничегрәк бу даже моның иҗатына кешеләр все-таки теге моңлы элекке җырларны современ стильдә эшләп чыгаргач, молодец дип әйтәм инде, үзен үзе булай да табып, әйбит. Шушы әйберләрне булдырылгач, әйбәт юл белән бара. Сез молодец дип әйтәсез. Шулай да шундый фикердә яшәргә туры килә. Элвин Грей менә шушы җырлар белән манипулировать итеп дип әйтгәндә, яме, үзенә популярлык эшли дип. Сез гомумән менә элекке җырларны шулай яңартып башкаруга ничек карыйсыз? Бу беләсезме, аның винасы түгел бу. Бу теге шоу-бизнес бүген диктует шундый манипуляция бар, дөрес. Теге кеше җырлаган бит инде, кеше уже ул җырларны күтәргән, ул җырлар уже действительно хитлар. Ул в какой-то мере воспользовался. Ну, нишләтәсең, опять заман позволяет. Бу теге незаконно әйбер дип әйтәлмим. Булдырала. Мин аны теге приветствовать та итәлмим. Менә шулай гына хәзер күп җырчы эшләп карый, теге элекке җырларны алып нитеп. Бик кыен ул аны теге дәрәҗәсенә эшләп чыгарып, клиплар төшереп, хотя күп җырчылар барбар алалар халык җырларын, җырланган җырны. Ул хәзер опять модага да кирип китеп бара. Күбесе ярты концертта теге элекке җырлар. Күп җырчы да бар ул. Ну, теге мин аны концерт өчен әйбәт ул. Булай теге барбар ул дәрәҗәне күтәрү түгел инде. Просто репертуар өчен, популяр җырны кертү, үзеңне күтәрү өчен, үзеңне теге подпитывать итә инде бу җырчыны. Шуның өчен генә әйбәт ул. Менә худсоветлар турында әйтеп киттегез. Әле узган атнада гына безнең интертат сайтында да чыкты. Шушы худсоветлар белән бәйле бер материал. Элек радиода эшләгән бер журналист проблеманы күтәрде. Элекке худсоветлар, менә хәтта сез әйткән Айдар Галимовны үткәрми торган булганнар. Мин үзем дә радиода эшләгән кеше буларак буларны чыннан да үз күзем белән күрдем. Бүгенге көндә бик популяр булган кайбер җырчыларның җырлары худсоветны чыннан да үтми иде. Ул билгеле инде худсоветта ул вакытта кемнәр утыру белән дә бәйледер, әйеме? Менә бүген татар халкының худсоветын булдырабыз, татар җырларын шушы худсовет аша үткәрәбез дигән фәрманмы инде ниндидер бер тәртип чыкса, сез худсоветка кемнәрне тәкъдим итәр идегез? Худсовет ул булмас инде ул. Булса әйбәт булар иде. Булса шулай да, менә кемне тәкъдим итәр? Худсовет беләсезме, ул теге какой-то барьер булырга тиеш түгел җырчыларга, җырлар сайлаганда. Ул булырга тиеш мера ответственности. Ниндидер фильтр барбар булырга тиеш. Ну,
Менә әйтелмим. Бүген ул бар ул ниндидер теге конкурсларда утыралар, худсовет комиссиялар, жюрилар, мазарлар. Но мин неоднозначно карыйм алар, потому что күреп торам, барбыр үзенең җырчыларын үткәрәләр, ниндидер композиторлар, үзләренең теге линию гнут и бик теге бүгенге көндә оправданный әйбер дип әйтәсе килми. Но ниндидер какая-то организация бар булырга тиеш ул. Совсем без цензуры, совсем бер нинди фильтрсыз сәхнәгә чыгару, телевидениегә җибәрү дөрес түгел. Но худсовет бүгенге көндә икенче нәрсә ул. Менә минем күбәләк җырын алдылар бер радиога, допустим. Әйтәләр, ну, көндез куймабыз, кич белән куябыз. Но все равно, потому что не формат диләр. Мин аңлый алмыйм до сих пор, нәрсә ул теге формат, не формат дигән җырматур. Бер нинди теге похабщина мазар юк. Пример итеп кенә әйтәм. Күп җырлар белән шулай булды. Не формат диләр. Шуннан соң кем әйтте дип сорыйм. Шуннан соң примерно беләм кемнәр икән. Ну, аның үзенең дә дәрәҗәсе теге бик аңлап бетерелмидер ул. Нәрсә формат, нәрсә не формат. Шуның өчен манипулировать итәләр опять. Может, күбрәк теге проплата кирәктер. Матуррак сиңа вакыт бирсеннәр. Выгодный вакытлар бар ул. Любой радиода, любой телевидениеда шундый теге халык утырып карый торган вакытлар. Шуның бит инде бәясе икенче төрле. Может, шуның өчендер ул теге худсоветның нин юкка чыгаралар. Дөрес нин мәгънәсен, цель не та, чтобы просто фильтровать. Цель помочь җырчыларга определиться с репертуаром, помочь. Анда булырга тиешләр профессионаллар. Помочь, подсказать. Менә без бит хәзер шундый моментка килеп җиттек. Худсовет юк, чөнки худсоветта утырырдай шәхесләр юк. Булып чыга түгелме соң? Тупиковая ситуация. Шулаймы бу? Әйе, тупиковая ситуация. Худсовет кирәк, вроде бы, икенче яклап карасаң кирәкми дә. Потому что коммерческий каналлар былай да прекрасно, аларга бер нинди проблема юк бит. Бер нинди телевидение хәзер ротация белән проблема юк. Эзләп тә йөрмиләр алар. Кешеләр үзләре киләләр, дискларын, флешкаларын тотып, акчаларын тотып. И за месяц, за полгода, за год проплачивать итәләр. Шуның өчен эзләп йөрү теге продюсерның да бит хәзер югалды теге. Продюсер, җырчыга даже продюсер да кирәкми. Директор концертный кирәкми. Җырчы напрямую бөтен нәрсә, бөтен теге медиалар белән напрямую контактлашып эшли башлады. Бу тоже дөрес түгел. Һәрбер җырчының булырга тиеш продюсер, концертный директор, кемдер сине представлять. Шуның эше ул. Җырчының эше түгел, сатулашу анда теге ничек нинди каналга чыгу. Кем белән эшләсен ул? Худсоветта булмагач. Естественно, җырчы напрямую сөйләшә уже теге телерадио каналның директоры белән и все. Худсоветның кирәге дә юк хәзер. Мин әйтәм, теоретически булырга тиеш ул. Менә теоретически булганны шулай да мин бик канәгать калмадым әле җаваптан. Менә теоретически булганны күз алдына китерсәк, бөтен менә телеканалга да бирмибез, радиога да, менә татар халкының утырады шундый худсоветы. Худсовет. Аны аша гына уза. Телеканалларга да, радиога да дип күз алдына китергән очракта сез шул худсоветка кемнәрне утыртыр идегез? Шулай да. Мин әйләнә кайтам, шул кадәрле менә шәхесләрне әйтәсем килә. Бу кешеләрне әйтәсем килми. Ул менә шул ук әлеге әйткән менә җырчылар, алар лаеклы. Җырчы булсыннар алар. Теге званиялы гына теге кайдадыр утырган абзыйлар апалар түгел инде. Обязательно җырчыда булсыннар. Үзләре үткән юлны аңлап теге кеше килә икән. Самое главное, ярдәм итә торган кешеләр булсын. Самый главный цель бу худсоветның бит. Буламы ул, юкмы белмим. Ярдәм итү. И дәрәҗәне күтәрү. Худсоветта алар үзләре дә җырчы
кемдер килеп чыга икән, алар үзләре дә аның иҗаты белән әзрәк кенә булса да кызыксынырга тиеш. Кайбер чакта бит радиода куялар җырны, аннан соң мин ишеткән бар. Кем соң ул дип, диджей куя синең җырны. Кайбер чакта сорыйлар, диджейлар даже белмиләр, күп җырчының каян килеп чыкканда, кайдан нәрсә җырлаганында. То есть кызыксыну юк. Теге иҗатка якын, иҗатны аңлый торган кешеләр кирәк инде. Совет бирерлек. Менә формат, не формат турында да сөйләштек. Минем үземнең катгый фикерем бар бу яктан. Радиода эшләгән кеше буларак та әйтәм. Мин гомумән татар радиоларын формат яисә формат түгел, калыбы буенча билгеләргә кирәк түгел дип саныйм. Чөнки безнең татар музыкасында стильләр төрлелеге, мәсәлән, чит ил сәхнәсе яисә рус сәхнәсе белән чагыштырырлык түгел әле. Ни өчен формат, не формат килеп чыккан чит илдә? Чөнки бик күп стильләр анда. Рок, поп, поп-рок, анда фьюжн, әллә нинди стильләр бар. Рус сәхнәсендә дә без моны күрәбез, татар сәхнәсендә бит бу юк. Ни өчен шушы өч бөртек җырчыны дип әйтәм инде мин формат, не форматка бүлергә. Менә сезнең фикерне беләсем килә бу уңайда. Мин ризалашам, формат модный бер явление килеп чыкты бу. Каян килеп чыккандыр, кем уйлап чыгаргандыр ул сүзне формат, не формат. Ул, беләсезме, бүтән җирдә дә бар. Татар радиосында да бар ул, Башкортстанда да бар ул. Менә бүтән, менә Казанда эшләгән бүтән радиода да шул сүзне ишеткән бар минем формат. Үзләре аңлата белмиләр. Җыр булырга тиеш. Мәгънәлеме, моңлымы или әдәпсезме? Шул, по-моему, достаточно теге. Кирәкме ул җыр халыкка, кирәк түгелме? Аңа теге әлләнди профессор булу кирәк түгел инде. Монда просто модный сүз бу. Кирәге дә юк формат дигән. Бу какое-то явление непонятное. Әлбәттә, сез иҗат кешесе буларак планнарсыз тормыйсыздыр, ниндидер хыялларыгыз бардыр һәм менә ничектер сизеп утырам, ниндидер бик үзгә планнарыгыз да бар. Бар. Әйе, шулар турында беләсем килә. Беләсезме, апрель айында 2 концертны Казанда отменять иттек бит, менә шушы пандемия вакытлар. Җәй көне клиплар төшерәбез дигән. Җырчыларның бюджет, видимо, юктыр инде. Клиплар төшерүче дә бик юк булмады. Көне үзебездә бит инде. Шуннан соң уйлаган идек, көзгә планнар корабыз, концертлар, зур концертлар оештырабыз дип. Бик килеп чыкмады. Барбер сәхнәдә эшләсе килә. Одно дело ул теге клип төшереп YouTube'ка чыгарасын, контактка, кайдадыр яңа җырлар чыгып тора ул. Но сәхнәдә эшләсе килә. Сәхнәдән җиткерәсе килә. Йөрәктән йөрәккә кешене күреп, күзенә карап җырлыйсы килә. Андый җырчылар күптер дип уйлыйм инде. Теге мин үзем һәрвакыт вживую дип әйтәбез инде. Без фонограммы җырлыйм концертта. Үземнең тавыш белән. Шулай булгач, миңа концертлар булуы нык кирәк. Концертларны сагындым. Менә киләсе, менә бу ел була инде минем юбилейный ел. 55, мин уже уйлап торам зур концертлар. Уже залларны, теге договорлар төзи башладык. Инде залларда була бу, Казанда бит инде, Башкортстанда, Уфада зур концертлар ясыйбыз. Уже программаны ясый башладым. Нинди җырлар анда элекке теге сез әйтәсез бит ретро, шул Тахир Зөһрә, Розалар, шул җырларны ничек кертеп, ничек современныйлаштырыргамы аны, шул килеш калдырыргамы, шушындый. Бу минем өчен бер бик теге җаваплы черта булачак. 55 лет. Монда нинди концерт бу? Может, кем минем җырларны җырлаган, аларны да чакырып нитергәме, теге совместный дип әйтәбез, бергә үткәргән. Шушы идея белән әле йөрим мин. Программа эшли башладым.
Җырлар һаман языла, яңа җырларын да кертәс килә, халыкка ишеттерәс килә и күрсәтәсе килә. Все-таки менә үземнең 50 яшькә эшләдем мин концерт. Бик теге әйтелмим, теге дәрәҗәсе зур булды дип. Что-то смог. Менә то, что я не смог, хочу показать. Менә шушы Алла бирсә юбилейный концертта күрсәтәс килә. Ниятләрегез шыңга ашсын, тормышка ашсын дип теләп калабыз. Бик зур рәхмәт әңгәмәгез өчен. Рәхмәт, исән-сау эшләгез, исән-сау яшәгез, исән-сау булыгыз.